Şaralar kirek mi Tokay gününde? Бик кирәк бу чаралар. Татар аңын уяту, татар булган кеше бер вакытта да югалтырга тиеш түгел. Һәм үзенең шушындай горур улы булганы белән горурланып яшәргә тиеш. Менә Тукай телен саклау өчен нәрсә эшләргә кирәк сезнең? Тукай телен саклар өчен гаиләдә гел татарча гына сөйләшергә кирәк. Курыкмыйча эш урында да җай чыккан саен татарлыгыннан сөйләшә белгән кеше ялмыйча сөйләшсен, күбрәк шуңа игътибар итәргә кирәк. Bu bizge gerek bizden genç балаларына тәрбиелеу içinde bizden büyük şairlerini unutmaska, bizden bu tarihini unutmaska, bizden Tatar tilin unutmayacağım motoruna bizden genç балаларга bilimni bildirge.